Бүген без минем якташым, авылдашым, зур кеше, дәү кеше, ике тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гәрәевның туган көнендә аны искә алырга җыелдык. Рәхмәт җыючыларга, рәхмәт килүчеләргә. Ул 1922 елның 9 июлендә Илеш районының Иләкшиде авылында туган. Дүрт классны Иләкшидә укыган, җиде классны Бишкурайда укыган. Бишкурайда укыганнан соң Уфага тимер юлчылар техникумына укырга керә. Шунда ул парашют белән заниматься итәргә кружокка эләгә бик әйбәт. Шуннан кызыксынып китә ни белән инде, авиация белән. В дальнейшем техникум беткәч, Энгельский военный летчик, летный училищега эләгә, летчик булып чыга инде шуннан. И 42 елында уже фронтка килә. Моннан ул бик тапкыр булган летчик булып чыккан инде. Бик оста очкан. 250 боевой вылет аның ниендә булмышында шуннан. Шуның өчен шунда күрсәткән батырлыклары өчен 1945 елның 23 февралендә беренче тапкыр Советлар Союзы Герое исемен ала. 19 апрельдә ике тапкыр Советлар Союзы Герое була уже. Менә сугыш барган чорда беренче майда гына наградаларын генерал армии Мусага тапшыра. Ике алтын йолдыз, ике орден документлары белән тапшыра инде. Ул бик тә уңган, бик тә ниле башлы, и шул ук вакытта бик гади кеше булган. Барыбызга да аңа ошасак, аңын подражать итсәк, аны белеп яшәсәк, зыян булмас.